председателе дә итеп куйса, авылны ялтыратып тотар иде. Тәртип булыр иде ичмаса. Ул хатын булырга тиешме, женсовет председателе дисең? Хатын түгел, кыз. Кем ул? Синең кандидатураң бармы? Бөтен бәла шунда, безнең авыл кешесе түгел. Анысы начар. Аңа фатир кирәк булачак. Болай эшләргә була, егетләр. Аны безнең авыл егетенә кияүгә бирәбез. Ә? Шәп бит. Бер егет кәләшле була, ә кыз фатирлы. Авылыбыз хуҗалы. Тукта, тукта. Кем ул? Кияүгә чыгарга ризамы? Риза? Кара син аны. Акылы алтын икән. Өйдә булсын аңа. Кияүдә. Ку син ул кызны авылдан. Якын китермә. Ике аягының берсе дә авылда булмасын. Туктале, нигә алай дисең? Аферистка ул. Нинди аферистка булсын? Нормальный әйбәт кыз. Бик кияү дип, өй дип, җитмәсә авыл советы председателе булам дип хыялланган кыз кем булсын? Син нәрсә, салдыңмы әллә ул? Эчәргә акча биргән идең әле. Ку син ул кызны авылдан, якын җибәрмә. Ике аягының берсе дә авылда булмасын. Ул кыз күптәннән безнең авылда инде. Кем ул? Әй? Рәйлә, кызлар ансамбленең җитәкчесе. Ул моны! Ул чынлап та булдырыр иде тотынса. Һә, соң монда нигә озак уйлап торырга? Без бит бүлештек. Рәйлә Әхтәмгә чыкты. Әйдә, өйләнсен. Мин дә шулай димен. Язмыштан узмыш юк. Әхтәм, син авыл халкы өчен Рәйләгә өйләнергә тиешсең. Син давай, ризалаш та Рәйләне үгетли башлыйбыз. Тукта, ә нигә мин? Чөнки бүлешү буенча Рәйлә сиңа чыкты. Юк, мин өйләнмим Рәйләгә. Ул анда без күрмичә бүлештек. Әнә, Хәйбулла өйләнсен. Ул да буйдак. Юк, егетләр, юк. Мин бит эчәргә яратам. Мин аның абруен төшерәчәкмен. Ә авылда башка егетләр бетмәгән. Әнә, Хатипкә бирегез. Аның өе иске. Сабирга. Инәсе усал. Госманга. Ул да эчәргә ярата. Юк инде, Әхтәмгә, юк. Ничек кенә боргалансаң да, синнән дә яхшы кияү юк авылда. Үзең композиторсың, культура агарту работнигы. Эчмисең, тартмыйсың. Үзең өчен түгел, авылның якты киләчәге өчен. Кешеләр эчүләрен ташласыннар өчен. Син Рәйләгә өйләнергә тиешсең. Ә тукта, ә нигә син үзең өйләнмисең аңа? Сиңа бигрәк тә уңайлы. Берегез председатель, икенчегез авыл советы башлыгы. Икәүләшеп авылны кулыгызда тотарсыз. Миннән булмый. Нигә булмый? Мин өйләнәм. Икенче кызга. Кемгә? Нуранияга. Нуранияга? Әйе, Нуранияга. Ничек Нуранияга? Сиңа бит Кәүсәрия бүленгән. Башта шулай белсәк, хәзер болай белдек. Клубтан соң килешәбез. Кара әле, син Рәйләгә өйләнергә тиеш дигән була. Ә үзе? Юк, мин дә өйләнмим Рәйләгә. Миңа да Нурания ошый. Без хәтта сөйләштек. Нәрсә сөйләштегез? Концерттан соң очрашырга. Ул синең белән ничек очрашсын, әгәр минем белән ЗАГСка бара? ЗАГС? Нинди ЗАГС ди ул? Төн уртасында. Үзебезнең кулда. Теләсәк, төн уртасында да регистрация ясыйбыз. Так что, иптәш зав клуб, сиңа Рәйләдән өйләнүгә, Рәйләгә өйләнүдән башка чара юк. Әгәр дә клубтан куыласың килмәсә, әлбәттә. Әгәр дә клубтан да, авылдан да куыласың килә икән, пожалуйста, өйләнмә Рәйләгә, талаш Нурания өчен. Бу, бу дөрес түгел. Бу, властьтан файдалану. Мин гәҗиткә язам, судка бирәм. Нурания минеке. Кара син аны, теле чишелде. Менә сиңа Нурания әле. Карап, карап торам да. Туктагыз, егетләр. Монда я шобага тотарга, я дуэльгә чыгарга. Икесе Икесенең берсе. Никаких шобага, Нурания минеке. Председатель булгач та. Минем дә хокук бар Нуранияга. Әнә, Хәйбулла дөрес әйтә. Я атышабыз, я шобага тотышабыз. Мин атыша белмим. Лучше шобага. Шобага тек шобага. Хәзер егетләр. Килегез монда. Хәзер беләбез, кем Нуранияга өйләнергә тиеш. Миңа шобага кирәкми, ана ул тотсын шобагасын. Кил. Нурания минеке. Кил, нигә куркасың? Өскә чыксам, Нурания бер бәхетсез синеке. Бәй өскә чыкмасам. Ә өскә чыкмасам, атышасыз. Алайса мин риза, китә. Ничек инде алай? Мин өскә чыксам, атышабыз. Кил, нигә куркасың? Тот, өскә чыга бит. Турайтма бармакларыңны, турайтма. Тизрәк, тизрәк, тизрәк. Мин өскә чыктым. Үзем чыкканмын әллә мин. Хәйбулла, мин өскә чыктым. Нигә төшәсез соң сез? Кемнеңдер кулы өскә чыккан, аңламый калдым. Моның җирендә сөяле бар иде. Синекендә юк. Синекендә дә юк. Минекендә икән, егетләр. Кызык бу язмыш. Язмыш? Әйе, язмыш. Димәк, Нурания сиңа да, миңа да эләкми. Кит әле, шул таякка ышанасыңмы? Тормышта очраклы нәрсә юк ул. Өйләнәм. Нураниягамы? Юк, иң акыллысына. Кара әле. Ә миңа нота белгәне язган микән? Нурания миңа була. Бушка тырышасың. Шобага әйтте. Эләкми ул сиңа да. Шулай дип уйлыйсың. Әмир, кайда йөрисез? Әнә бит кызлар китә. Кызлар китә. Ничек китә? Кая китә? Кайта, кайтабыз. Ничек кайтасыз? Ә концерт? Концерт булмый. Мә акчагыз, рәхмәт. Кайда ачкыч? Туктагыз әле, анда халык җыелган. Сез нәрсә, безнең баштан көлергә җыенасызмы әллә ул? Менә сез ул безнең баштан көлдегез. Кайтабыз. Бир ачкычны. Ашыкмагыз әле, балалар. Сөйләшик, аңлашыйк. Мәштүр апа, сый-хөрмәтләрегез өчен зур рәхмәт. Тик менә бу булдыксыз председателегез аркасында, әй, аңа әйткәнче, ачкыч. Тукта син әйтеп бетер, ник минем аркага? Сиңа клуб та, концерт та, авыл да кирәкми. Бөтен уем уйнашлык. Юкны сөйләмә. Соң халык җыелган, билет сатылган, баян табылган. Сезгә тагын нәрсә кирәк? Соң килгәннән бирле безгә репетиция кирәк дибез. Күрмәгән, белмәгән баянчы белән мин ничек сәхнәгә чыгыйм? Шулай минем нинди көйгә биегәндә сорамады бит ул. Син таналык бию көен беләсеңме? Таналык? Ул бит бию көе түгел. Менә. Соң нигә акланасыз аларга, кызлар? Аларга кирәкмәгән концерт безгә нигә кирәк? Әйдәгез, кайтабыз. Ана яшәсеннәр шул җимерелеп беткән авылларында. Кайтабыз, әйдәгез. Кайтабыз. Кайтабыз. Безнең авылга ни булды? Әллә дөрес түгел. Урамыгыздан үтәрлек түгел. Егетләрегез эчеп йөри. Бичара Мәштүр апа өйләндерәм дигән була. Кем чыксын сезгә? Менә күреп тор. Берничә елдан сезнең авылыгыз да таралачак. Таралачак, бетәчәк, сез китсәгез. Ух, шушы егетләрне! Булдыксыз сез! Нәрсәгә килгән бу кызлар безнең авылга? Мин чакырдым бит аларны, мин! Үтенеп сорадым. Килделәр. Алма кебек 4 кыз. Сөйләшерсез, килешерсез. Өйләнерсез дидем. Юк, сез. Ә сез, кызлар, нигә китәсез? Шәһәрдә сезне ни көтә? Берегезнең дә өе, эше юк. Мин кайда бүлгәнмен, шунда барыгыз. Кияүгә чыгыгыз. Бетермәгез иреклене. Дөрес, Мәстүр апа. Тик менә кызларны гына син безгә дөрес иттереп бүлмәгәнсең. Бей, ошамаса, үзегез бүлегез. Тик ычкындырмагыз аккошларны. Юк, апа, рәхмәт, без кайтабыз. Мин шул Роберт дигән егетне очратмам микән дип килгән идем. Ул да табылмады. Син бит Рита. Әйе, Рита. җегетләрегез безгә ошамады. Гафу үтенәбез, без китәбез. Кара син аны. Монда килеп ашап эчеп алдылар да. Кунак булсаң, тыйнак бул. Егетләр ошамый алар. Без сездән сорап торырбыз шул. Урладык киттек булыр һәм вәссәлам. Кулыңнан килсә. Борчылма, анысы гына килер. Хайбулла, Әү, Оятсызлар, бандитлар сез. кычкырма әле шул тиклем колакны ярасың бит. Машиналарны рәтләдеңме? әйе, сәгать кебек эшләп утыра. Менә аның өчен дә сез безгә түләргә тиешсез әле. Китер әле ачкычны. Менә шулай ул тормыш. Барыгыз, кайтыгыз хәзер. Бир ачкычны. Менә бирде ди. Башта матур иттереп безгә концерт күрсәтегез. Шуннан без сезне бүлеп алабыз. Үзебезнең өйләргә үзебез уйлаганча. Иртәгә кайтып китәрсезме, әллә монда калырсызмы, анысын күз күрер. Хайбулла, Әү, сайлап ал шушы дүрт кызның берсен. Кайсысы сездә йоклыйчак бүген? Без бер кая да бармаячакбыз, белеп торыгыз шуны. Ой, Аллам, Ходай сакласын! Хайбулла дим. әү. Өйләнмәгән кешеләрне, теләмәгән кешеләрне көчләү шәп эш түгел ул, әлбәттә. Хайбулла, председатель буларак боерам. Үзең өчен түгел, авылның якты киләчәге өчен, кешеләр эчүләрен ташласыннар өчен, авылны аякка бастырыр өчен. Шушы дүрт кызның берсен сайлап ал. Есть сайлап алырга. Дүртесе дә шәп. Кайсысын сайларга? Тукта, тукта. Машина идәненнән алка табып алдым. Шушы алка кемнеке? Шул минеке. Минем алка. Урланган алка. Гафу ит, Нурания, мин бит белмәдем. Башта белергә кирәк иде. Язмыштан узмыш юк. Ритта, Ритта, Маргарита. Кәүсәрияне сайлыйм. Кәүсәр, кил монда. Роберт, мин бит. Роберт, син? Ә нигә Роберт? Син бит Хайбулла. Яшьлек, яшь чагында кеше үз исеменнән оялган була бит. Ә син нигә, Рита? Мин үз исемемне яратмадым. Кызлар, нишләргә миңа? Рәйлә. Күрмисеңмени? Алар бит бездән көлә. Сиңа сүз бирелмәде. Кәүсәрия, әйдә әле, Хайбулла янына. Әйдә әле, әйдә, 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 әйдә. Менә шулай. Кызлар, гафу итегез мине. Мин бит аны 7 ел эзләдем. Гафу итегез, зинһар. Мин калам. Ул бит характерың йомшак, ул бит эчкече, син аны тота алмаячаксың. Мин балык түгел тотарга. Тузыңны әйтер идем инде. Ә нигә егетләр сайлый? Шушы Тавыш! Чөнки бу авылда без хуҗа. Иптәшләр, безнең авылда җитәкче кадрлар җитешми. Авыл советы башлыгы юк, женсовет председателе юк. Шундый хәлдә күрә торып, Рәйлә кебек яхшы җитәкчене ничек җибәрмәк кирәк авылда? Әйе. Шуның өчен Рәйләне авыл советы башлыгы итеп куеп, женсовет председателе итеп сайлап, безнең авыл егетенә кияүгә бирәбез. Ә кемгә? Тукта әле, син минем рөхсәтемне сорадыңмы соң әле? Кирәкми безгә синең рөхсәтең. Безнең авыл егетенә кияүгә бирәбез дә, иртәгә үк эшкә чыгасың. Алай булгач сүзне үзем алам. Мине шулай олылап, авыл администрациясе башлыгы, женсовет председателе итүем өчен рәхмәт, иптәш председатель. Әмма минем рөхсәтемне сорамыйча баш-баштаклык кылып, җаным көеп башта тарта алам. Әмма мин риза. Риза. Афәрин! Кил әле шуның өчен бер әп итеп алыйм әле. Эй, эй! Озак үбешмәгез. Болай булгач, егетләр, авыл бетмәячәк. Тик минем бер шартым бар. Авылны аякка бастыруда авыл советы бер үзе генә эшли алмый. Ә нигә бер үзе? Барыбыз белән бергәләп. Әйе. Соң бит менә күреп йөрибез авылларда. Председательнең үз эше, аңарда авыл эше юк. Әгәр дә без председательне авыл советына буйсындырмасак, берни дә килеп чыкмаячак. Әйе шулай. Кит әле, монысы слишком. Бер кайда да председатель авыл советына буйсынмый, киресенчә. Әнә шул-шул, киресенчә. Әгәр без авыл советы башлыгына председательне буйсындырмасак, син миңа буйсынырга тиеш. Кит әле, юкны сөйләмә. Бөтен җирдә дә председатель бар. Булмыймы? Булмый, бу законга каршы, конституциягә. Ярый, председатель миңа буйсынмаса буйсынмасын, ә менә син миңа буйсынасың. Ничек? Мин сиңа өйләнәм. Шулай. Ризалашсак авылда калам, риза булмасак китәм. Калсын авылда. Туктагыз әле, иптәшләр. Үзеңне уйлама, Әмир. Чәчәк атачак. Яңа клуб булачак. Ризамы? Ризалаш! Ризамы? Ризалаш! Бир ачкычны, мин китәм. Туктагыз әле, иптәшләр. Шомага дөрес әйтте микән дип. Эх, авыл өчен ни генә эшләмәссең. Зирекле өчен, сезнең өчен чукынмышлар. Риза. Кил әле шуның өчен бер тагын бер әйтеп чыгарбыз. Кил инде, кил. Әхтәм, синең чират, әйт сүзеңне, кемне сайлыйсың? Мин язмышка ышанам. Мин бүген күп нәрсәне аңладым. Минем кәләш булырга тиеш. Башта мин әйтим сүземне. Әйт, Әхтәм, сиңа яхшылап уйларга кирәк. Бүген Әхтәм икегә язды, нота яза белмәгәч, икесен дә онытты. Ул сәләтле композитор. Аңа укырга кирәк. Әхтәм, киттек икебез дә училищега укырга. Туктагыз, иптәшләр, берсе дә бер кая да китми. Мин авыл өчен өйләнеп монда калдым, сез дә авыл өчен өйләнешеп монда каласыз. Ә укырлар читтән тор. Дөрес. Туктагыз әле, туктагыз. Мин бит кемне сайлаганымны әйтмәдем дә әле. Шуга әйтте бит инде. Шобага түгел, рухи бердәмлек. Мин көйләр язармын, кәләшем җырлар. Ләйсән, кил. Матурлык бәхет диләр. Ә матурлар иң бәхетсез. Ә аларга карап сокланалар. Исле майлар бүләк итәләр. Ә өйләнәләр. Башкага. Нурания кызым, мин гомер буе кызым турында хыялландым. Кал бездә, миндә. Мәстүр апа, мин калам синдә. Дөрес Нурания. Сиңа да кияү табылыр. Бездә егетләр Марио. Егетләр, болай булгач иртәгә 3 туй. Әйе шул. Ә юк, 4. Мин бит сезгә туй бүләге бар дигән идем. Менә ул. Хәзер аны сезгә